Сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Пенза өлкәсендә Гадел Кутуйның 120 еллыгына багышланган төбәк-ара методик семинар үтте. Ел сайын 28 ноябрь көнне безнең мәктәптә зур бәйрәм, без ул көнне укымыйбыз, без ул көнне бары тик аның иҗатына һәм тормыш юлына багышлыйбыз. Төмән өлкәсе Тубыл шәһәренең татар бистәсе буйлап сәяхәт. Иң мөһиме менә монда 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башында салынган тарихи мәчет. Екатеринбургта Шума бас татар биюен башкаручылар фестивале узды. Безнең киләчәгебез бар. Алда әле бер кайчанда Шума бас бетмәс, яшәрбез, матур итеп, гырлап, матур итеп бирбез. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондыннан сәхифәсе. 62 ел консульствоны Кытай хөкүмәте жапкаш, безне как наемники были, бездә дипломатический иммунитет булмагач, безне төрмәгә ташладылар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, татар халкы бөтен дөнья буйлап яши. Бөтен дөнья татар конгрессы бу очракта гаҗәеп зур эш башкара. Без исә үз чиратыбызда әлеге гамәлләрне булдыра алганча тапшыруыбызда яктыртырга, барларга тырышабыз. Без халкыбыз, милләтебез өчен хезмәттә. Егерме 27-28 ноябрь көннәрендә Бөтен дөнья татар конгрессы Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдәге 400 татар эшмәкәре катнашында Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре 16-нчы форумын оештыра. Форумда Россиянең 51 төбәгеннән һәм 13 чит илдән вәкилләр катнашуы көтелә. 2 көн дәвамында әлбәттә без халкыбызның аерым катламы буларак бизнес вәкилләрен Татарстанның икътисади, сәнәгать аерым объектлары белән таныштыру, тәҗрибә уртаклашу һәм әлеге җыеныбызны без Сәүдә икътисади палатасы белән берлектә узырганга күрә, аларның эшчәнлекләре белән дә таныштыру белән оештырылачак. B2B дигән форматта аерым үзара да аралаштыру форматын оештырабыз. Бөтен дөнья татар конгрессы Туймазы татар драма театрының Башкортстан халык артисты Данил Нурихановка 50 яшьлек юбилее уңаеннан татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләре өчен медален тапшырды. Нуриханов Данил Мөким улы Туймазы татар дәүләт драма театрында 1991 елдан эшли. Туфан Миннуллинның Әлдермештән Әлмәндәр комедиясендәге Әлмәндәр образы өчен Данил Мөким улына 2022 елда Башкортстан Республикасының халык артисты исеме бирелә. Тормышның һәр вакытта да уңай ягын табырга кирәк. Пенза төбәге 19-20 гасырларда татар тарихында якты эз калдырган, байтак кына танылган шәхесләрне биргән якларның берсе. Тенишевлар, Терегуловлар, Еникеевлар, Рәмиевләр нәселләре халкыбызны дөньяга танытучылар. Шушы якларда туып үскән Габдрахман Әбсәләмов, Кәрим Тинчурин, Гадел Кутуйлар бүген дә татар әдәбиятының алтын фондын тәшкил итә. Пензалылар үзләренең данлыклы якташларының исемнәрен мәңгеләштерү, аларның бай мирасын туплау буенча эзлекле эш алып бара. Төбәктә алар хөрмәтенә истәлек такталары ачыла, китаплар чыгарыла, фәнни-гамәли конференцияләр уза. Узган атнада өлкәнең татар кынадысы авылында татар язучысы Гадел Кутуйның 120 еллыгына багышлап төбәк-ара методик семинар узды. Танылган якташларның исемнәрен мәңгеләштерү, алар турында мәгълүмат туплап, китаплар чыгару кебек эшләр Пенза татар автономиясенең беренче чираттагы эш тармагы. Без мемориаль такталар ачабыз, безнең известный тюркологка Эдгам Рахимович Тенишевка 100 елына мемориаль такта ачтык. Аннары без бик күп конференциялар үткәрәбез балалар өчен. Безнең региональ конференциябыз Яратам син туган ягым. Бу елны 7-13 төбәктән эшләрне балалар катнашты. Пенза ягы татар иҗтимагый тормышына байтак танылган. Бүген инде исемнәре тарихка алтын хәрефләр белән язылган шәхесләрне биргән төбәк. Шуңа күрә дә алар берничә ел элек төбәк тарихын 5 томлык затлы китап итеп тә чыгарганнар. Мәктәп укучылары белән дә саллы гына эш алып баралар. Пенза өлкәсендә 5 том чыкты Пенза авыллары тарихы буенча. Аны Алюшев һәм Фатиховый бергә эшләп чыгардылар. Ул Петербургта басылып чыгарды.
Hem Penza tübekçileri hem okutuvchilar bizning ko'p charalarda qatnashadilar. Бүгінгі шараның да Гадел Кутойның туған ауылы Татар Қынадысы мәктәбендә узуы очраклы түгел. Бире дә 2000 елда язучының музейын ачканнар. Онда аның шәхси әйберләреннән чәй кашыклары, өстәл сәгате һәм кулъязмалары саклана. 1978 елда монда Гадел Кутойның улы Рөстәм һәм туганнары булып китә. Алар Кутой һәм аның әнисе Динә апа хакында бик күп истәлекләрдә сөйләп калдыра. Өйünde bir küp beylemleri kere bulganlar. Dine apa bir okumaşlı, üze beyitler, çivara bulgan, üze hiyetler söyle bulgan. Hem de dine apa yanında 8 bala, hem de köşe bağlara kerip de onun ehiyetlerini söyle bulalar. Hem de dine apa Gadel Kutuy'naki birinci şiirlerin, birinci eserlerin bu enisini okuyulgan. 248 bala оқучы мәктәптә ел сайын язучы авылдашларының туган көнендә төрле чаралар уздыруда матур бер гадәткә кергән. Гадел Кутойга килгәндә ел сайын 28 ноябрь көнне безнең мәктәптә зур бәйрәм, без ул көнне укымыйбыз, без ул көнне бары тик аның иҗатына һәм тормыш юлына багышлыйбыз. Быел исә язучының 120 еллыгы уңайыннан төбәк автономиясе грант язып, өлкә укучылары һәм укытучылар өчен Гадел Кутойның әдәби мирасы дигән семинар үткәрергә булганнар. В проект вошли также онлайн-конкурсы. Я помню, я горжусь. Это были присланы видеоролики с стихами Адели Кутуя. Также мы провели литературную гостиную «Дорогами войны», где большая часть была уделена жизни поэта в годы войны. Ни кызганыч, бүген авылда Гадел Кутой исемен йөртүче урамда алар гаиләсе яшәгән йорт сакланмаган, йортлары каршындагы борынгы кое әле бүген дә авыл халкына хезмәт итә. Өлкә Татар автономиясе рәис урынбасары Гөлназ ханым белдергәнчә, алдагы елда кыены төзекләндереп, аның янына мәгълүмат тактасы да куярга планлаштырылганнар. Әмінә авыл һәм мәктәп китапханәләрендә ни кызганыч, Гадел Кутойның бер генә китабы да калмаган. Элек булганнар тузган, берничәсе музейда гына сакланып калган. Сораучылар бар. Старший классларда үтәләр тапшырылмаган хатларны, отрывыгы гына бар учебникта. Но үзе китап библиотекада юк. Бар музейда, укытучыларда. Күренеп тора, укытучыларда гына түгел, укучыларда да язучы хакында шактый гына мәгълүмат бар. Аның язмаларын укыйлар, тормыш юлын өйрәнәләр. Әниләре Динә апа үз заманына күрә укымышлы, зирәк, сәләтле, үткән кеше була. Без бала чакта әни кичереп үткәнчә киятләр сөйләде. Ул Чаян журналының җаваплары секретаре булып эшли. Замандашлары аның турында энергиялары һәм якты кеше. Теләсә кайсы компанияның җаны. Семинарның икенче көнендә Гадел Кутой әсәрләре буенча укучылар арасында Алтын битлек театр фестивале узды. Анда өлкә мәктәпләреннән 10-тән артык балалар коллективы катнашты. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар. Дәвам итәбез. Төмән өлкәсе Тубыл шәһәре турында күпме генә сөйләсәң, күрсәтсәң дә аз булыр. Тарихи гүзәл калавыл. Анда гомер итүче милләттәшләребез әле күптән түгел генә татар үзәкләренең 35 еллыгын билгеләп узды. Бүген без Тубыл шәһәренең татар бистәсе буйлап сәяхәт итәрбез. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Без Төмән өлкәсе Тобольский каласында. Тубыл шәһәре гомумән татарлар белән бәйле кала. Хәзер без аның татар бистәсеннән барабыз. Монда хәзер дә икешәр катлы элекеге татар байлары, йортлары исән. 15-нче татар мәктәбе бар. Гомумән хәзер дә монда татарлар күпләп яши. Инде иң мөһиме менә монда 19-нчы гасыр ахырында, 20-нче гасыр башында салынган тарихи мәчет. Вообще монда татар бистәсе. Монда бәрәкәте дә башка. Монда даже мәчеткә килсәң, менә сәсәкс булыр. Башка нәрсә монда. Монда кеше килсә, Куран укысак, еңеләеп сыгата. Аллага шөкер, яшьләр йөрите. Ифтарлар үткәрәбез. Рамазан аенда курбаннар чалабыз. Исәнлеккә саулыкка да, никахлар да исем кушабыз. Хәзрәттән нәрсә булу кирәк, бүтән эшләбез. Кеше халык килә, яшьләр күтәрелә, Аллага шөкер. Хәзер берәй 34 елның içində берәй 40-50 бала монда килгән. Намаз укыйлар, роза тоталар.
Инде бистәнең тарихын беләсен килсә, ерак китәсе юк. Аллаһ йортына күрше генә булган 15нче мәктәпкә керүдә җитә. Безнеке Төмән өлкәсе зур тарихлы. Безнеке Мәгариф областыбызныкы, өлкә безнеке башланган Троицкий медресәдән күп муллалар, угыганнар медресәне бетереп, монда аларның балалары, династиялары чыгарып, күп районнарда, Тубыл районы, Вагай районы, Арамашевский районы койда яшыйлар безнең татарлар. Шуннан чыкканнар. И безнеке музейда оны без апарабыз. Аларныкы балалары киләрләр монда безнең өлкә музейыбызга. Алар безгә сөйлиләр. И нинди аларныкы аталары, әниләре нитек утканнар безгә шот. Монда килеп алар үзләренеке нимәләрен сөйләүләре. Әлеге мәктәп үзенең музейлары белән дан казанган. Зур музейный комплекс дип әйтәбез. Тарихка багышланган, мәктәп тарихларына багышланган, музей Иртеш елгасына багышланган, музей Обрядовый диябез без, тагын историческое краеведение. Шул музейларда бөтен экскурсияларны балалар үзләре алып баралар. Ну, инде русчада, менә бу музей Иртешдә 3 телдә бара иде элек. Татарча, русча и английча. Бу музейлар укучыларында инде өйрәтә познавательный характер дигәндәй, творческая работа бу инде. Вот обязательно. Шул укучылар белән без катнашабыз төрле конференцияларда. Ну, татар бистәсе хәзерге көндә менә бездә 4-5 генә бина калган татарга катнашлы йортлар. Менә бу исторический часть мәктәпнең, бай меценатның өе булган мәчет, һәм балалар садигы, шул өе, и бывший татар библиотекасы булганда Айтмөхәммәтов туктасыга яшәгән өй, шул өйдә. Менә шундый алар сакланган, аларга карата шул тарихлары турында без текстларны составляйт, видеороликлар эшләйбез, шулар белән катнашабыз төрле конкурсларда. У ног моих Иртыш, его вода как время. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, татарлар, Тубыл шәһәре, Төмән өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Екатеринбургта Шома бас татар биюен башкаручылар фестивале узды. Безнең киләчәгебез бар. Алда әле бер кайчанда Шома бас бетмәс, яшәрбез, матур итеп, гөррәп, матур итеп бирбез. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондыннан сәхифәсе. 62 ел консульствоны Кытай хөкүмәте жапкаш, biz как наемники были, bizde дипломатический иммунитет булмагач, безне төрмәгә ташладылар. Екатеринбургта 7нче мәртәбә татар биюен башкаручыларның Шома бас фестивале узды. Һәр вакыттагыча конкурсантларга бүләкләр, гран-при алучыларга татар бию киемнәре өчен 100 000 сумлык сертификат әзерләнгән иде. Җиңүче кем? Уралдагы хезмәттәшләребез сюжетын карыйк. Шомабас татар биюләрен башкаручылар бәйгесе инде 7нче тапкыр уздырыла. Барлыкка килүдән бирле бу конкурс урта һәм көньяк Уралдан тыш башка төбәкләрдә дә таныла. Үз осталыкларын күрсәтер өчен Урал башкаласына Себер, Чулман яны, Оренбург, Башкортстан һәм Татарстаннан киләләр. Быел Свердловский төбәк милли иҗат сарае үз ишекләрен 300 катнашучыга ачты. Бу конкурсның шушындый зур дәрәҗәгә күтәрелүе безнең өчен зур куаныч. Бер караганда иң зур куаныч дип әйтәсе килә минем безнең алыштыргысыз жюри әгъзалары. Алар бит инде Россия күләмендә дә, дөнья күләмендә дә татар дөньясы, татар биюе дөньясында иң танылган кешеләр, Хәметовлар, Әлфия Кавеева, гомумән менә шушындый зур белгечләр безнең конкурсыбызны зурлап килгәннәре өчен һәм безгә гомумән ярдәм иткәннәре өчен минем аларга да һәм гомумән безгә ярдәм иткән bütün кешеләргә дә зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Фестивальдә катнашыр өчен конкурсантларның күбесе автобус, поезд һәм машинада берничә 100 чакрым юл аралыгын узганнар. Ә моңа кадәр сәгатьләр буе репетиция ясап, чыгышларына костюмнар әзерләгәннәр. Без мәчетләреннән 300 чакрым километрдан килдек. Бик ашкынып, теләкләр белән көннәр, төннәр бийдек. Репетировать инде шул.
Біздің ансамбль 1981 жылдан барлыққа келді. Ол ансамбльға нелер профессионалдар кемедерінде, кім берге тілек етіп, шынды тілекме келді, почти профессионал болып сағалардың. Ләкин төркем җитәкчеләре һәм катнашучылар сүзләренчә, бу кыенлыклар профессиональ жюри белән очрашу, фикердәшләр белән аралашу һәм тамашачыларның ялкынлы алкышлары белән бүләкләнә. Шума бас фестивале үзенчәлекләренең берсе күп санлы номинациялар. Шуңа күрә бәйге барган 2 көн дәвамында сәхнә һәм сәхнә артында репетицияларда, осталык дәресләрендә төрле яшьтәге биючеләр очрашып аралаша. Кайбер ансамбль вәкилләренә инде 75 яшь. Бәйгечеләрнең иң нәниләре әле балалар бакчасына йөри. Аларның чыгышларын тамашачы бик җылы кабул итә. Biz bik şatbız, mınday konsertlar uyuşturğanğa bik süyünüp kilebіз. Tatarlar birge uçraşabız, mında күрешәбез. Фестивальне оештыручылар һәм жюри фикеренчә, әгәр яшьләргә күбрәк игътибар бирелсә, татар биюләре халык күңеле түрендә мәңге калачак. Һәм Шума бас фестивале 7 еллыгына түгел, 17, хәтта 27 еллыгында уздырачак. Шуңа күрә Гран-прига лаеклы күпчелек номинантлар арасында жюри Первоуральск шәһәреннән Галина Кругованың ансамблен сайлый. Менә 16 кыз Рус милләте кызлары татар биюен бик оста башкардылар. Шуңа күрә без аларга бик матур итеп игътибар иттек. Бүгенге көндә Шума басының уровне бик югары дәрәҗәдә. Мастер-классларыбыз да бик матур узды. Шуңа күрә мин горурланып әйтәм, безнең киләчәгебез бар. Быелгы Шума бас фестивале Свердловск өлкәсе мәдәният министрлыгыннан Урал татарлары конгрессы уткан грантына оештырылды. Моннан тыш иганәчеләр дә ярдәм күрсәтте. Шуңа күрә җиңүчеләргә саллы бүләкләр тапшырылды. Жюри рәисе Айрат Хәмитов шәхси бүләген милли алка һәм күкрәкчәне Чиләбедән 5 яшьлек Динара Галиевага бирде. Шума бас татар биюләрен башкаручыларның 7нче төбәк бәйгесе тамам. Тик киләсе елга ул кире кайтачак. Яңа сәләтләр, фикерләр һәм иҗади җиңүләр белән. Алия Садыкова, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Екатеринбург. Татарлар тапшыруы архивын барлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә, Татарлар программасы 2012 елдан көн сайын эфирга чыга. Шул вакыт эчендә без бик күп илләр гиздек. Кайбер хезмәттәшләребезнең үз язмышлары да үзгәреш кичерде. Тик архивта сакланган бай материалны сезнең хозурга кабат тәкъдим итәргә уйладык. Тапшыруыбызны Татарлар фондыннан дип исемләнгән сәхифәбез дәвам итәр. 18 яшь, алда бәхетле тормыш, бар уй-теләкләр, хыяллар тормышка ашарсыман. Татар, рус, Кытай, уйгыр телләрен суырынына эчкән, әле яңа гына мәктәп тәмамлаган яшь бер егет Кытайдагы Советлар Союзы консуллыгына тәрҗемәче булып эшкә урнаша. Әмма анда 3 кенә ел эшләп кала. 62 ел консульствоны Кытай хөкүмәте жапкаш, Biz как наемники были, bizde дипломатический иммунитет булмагач, безне төрмәгә ташладылар. Шуңар мен төрмәдә судсыз, һичкандай хөкемсез. 18 ел яңгыз камерада яттым. Кояш күрмичә 18 ел. 2 ел кул жуырга, бит жуырга су бирмәделәр. 2 ел иртә беләнгә минем ашамлык нормам бер чүмеш кайнар су, 100 грамм кукуруза иписе. Наил абый Кытайда, Кылжа каласында туып үсә. Башлангыч белемне Кылжа татар мәктәбендә ала, аннары рус мәктәбендә укый. Наил абыйның дәү бабасы Казаннан 1830 елда ук Кытайга күчеп китә. Заманында ул бик зур сәүдәгәр булган. Дәвәти Кылжадан барып, Байсабандан минем дәвәне өйләнеп Кылжага кайткан. Әтим 1885 9 декабрьдә Кылжада туылган. Pradedem қолында бар бай кіші болған, өзінің закат немесіне бірінші тапқыр татар мәктебін Кылжада құрған.
Кытайдагы мәдәни инкыйлаб нәтиҗәсендә 18 ел төрмәдә утырып чыкканнан соң 1987 елда ул яшел континентка күчеп китәргә мәҗбүр була. Төрмәдән чыккач, хәзерге хәлал иптәшем Кинҗә белән таныштым. Улар 85 Австралиягә китте. Киткәч, Кинҗә мине Австралиягә алдырды. Кинҗә ханым белән бер малай һәм бер кыз үстерәләр. Балалары икесе дә югары белем ала. Кызлары Гөлгенә халыкара сәяси факультетында укый. Шул юнәлешне сайлап алуда бәлки әти-әнисенең ачы язмышы да этәргеч булгандыр. Кинҗә ханым да Аделаидага Кытайдан күчеп килгән, аның әнисе чыгышы белән Казаннан. Казандан Бухарага барганлар кичкенә вакытта. Бухарага барганның сәбәбе нәрсә дисәгез, Бухара полкны немесе граждан булган кешеләрне армиягә алмаганлар. Шу вакытта. Шуган бай татарлар Бухарада яшаганлар күп булган. Әвәл армиядан бик курккан, гомер киткәнгә армиягә киткәнләр кайтмаганлар. 25 еллап яткан армиядә. Илдә гражданнар сугышы башлана. Нәкъ шул вакытта Кым бураны җыры туада. Кинҗә апа шул җырның көен әнисенең ир туганы Мирза Сәлим язган дип әйтә. Мирза нәселеннән булган Кинҗә ханым гаиләсенә Харбинга күчеп китәргә туры килә. Аның әтисе Ташкенттан. Үзбәк байлары улларына хатынлыкка татар кызлары алу ягында булган икән. Чөнки татар кызлары өйдәге тормышны да яхшы алып барган, балаларны да тәрбияли белгән. Кинҗә ханымның әтисе дә үзенә хатынлыкка татар кызын эзләгән. Биби Мәрьям белән танышкач, Сенҗанда гомер итә башлыйлар. Әмма бәхетле тормыш озакка бармый. Без инде бик кыен яшадык Кытайдан. Безне инде байлар дип авылларга кайтады. Уйларымызны тартып алды, авылда яшадык. Шәһәрдә турышка рөхсәт бирмәде, уйларны бирмәде. 1985 елда Кинҗә ханым гаиләсе Австралиягә күчеп китә. Соңыннан Наил абыйны да чакыртып алалар. Наил абый Аделаидада инглиз телен өйрәнә, хәләл ит җитештерү комбинатында эшли. Анда 21 ел хезмәт кыла. Бүген Наил абый лаеклы ялда. Шәһәрдәге башка татар гаиләләре белән рәхәтләнеп аралашып, тулы канлы тормыш алып бара. Аның иң яраткан ризыгы Кинҗә апа пешергән чәкчәк. Кинҗә апа аны дәвәнисеннән калган рецепт белән әзерли. Өйрәнәсең бала, өйрәнәсең, миндән соң син миңа рәхмәт әйтәсең дигән иде. Кинҗә һәм Наил абый Габитовлар нәселе инде 200 елга якын эмиграциядә гомер итә. Шуңа карамастан туган телләрен саклап кала алганнар. Тел югалса, милләт югала ди Наил абый. Татар халкының макалы бар. Үз халкының телен һәм тарихын белмәгән кеше ахмак. Аллаһ шөкер без ахмак булмадык. Телебезне, динебезне, гырыф-гадәтләребезне, ас-суларыбызны югалтмадык. Аллаһ шөкер. Киләчәк буыннарга да туган телебезне, милли гырыф-гадәтләребезне түкми-чәчми җиткерә алсак иде. Лилия Сиражиева, Татарлар, Аделаида, Австралия. Тапшыруыбызны Шәмсия Җиһангированың шигырь юллары белән төгәллибез. Ата-бабам рухы белән күңелемә иман ингән. Илсез, динсез маңкырт түгелмен. Әткәмен кәм гомер биргән, күңелемә иман ингән. Исемем бар, татар дигән. Сау булыгыз, милләттәшләр.